Башкортстанның бит вакыш дигән ни. Кыш көне сыерларга биргән идем, аларның ние бар теге. Көрпә белән эшләнгән ул. Микроб, анда живой микроблар инде. Шуны бер атна биргәннән соң сыерларга ашарга иттереп булмый башлады. Сибеп кенә чыгадыр инде. Дилавалга гына салабыз. Күпмедән расчетта? Ул 25 грамм. Күп тә түгел икән. Нормасы да бит ул. Мин аны менә бу Новосильнтеге племенной таналарга гына алган идем. А бу ни сорты кемнеке? Нинди? Француз. Французский, да? Аерыламы безнекеннән? Аерыла, аерыла. Безнеке нирәк? Ну, безнең позднийрак инде. Позднийрак. Яра. Бу уже башын аска иеп чыккан бөтен саен. Җитешкән бит. Тонна чыгышы белән күпме? Тонна чыгышы белән менә кичә 800 дән артык кайтты. 200 дән артык инде. Әйбәт. 220 тирәсе була инде. Монда якын булгач сезнең җитешеп бара торгандыр. Ничә техник? 3 трактор. Полный җитешә. Полный шәп булган бу.